89 елда СССР Югары Шурасы Президиумы репрессия корбаннарын аклауда өстәмә чаралар турында фәрман кабул итә. Сталин зулымы, күвәт уйышмалары, аерым алганда НКВД явызлыклары фаш ителә. 89-98 еллар içinde Татарстан прокуратурасы террорда үтерелгән я әзерлекләнгән 20 меңнән артык кешене аклый. Татарстан Эчке эшләр министрлыгы Русия мәдәби идләреннән 48 меңнән артык мөрәҗәгать кабул итә һәм 64 мең ярым кешене аклап чыга. 89 елда акланучылар арасында рәссам Бакый Урманчы да була. 90 елларда Солтан Галиев һәм аның тарафдарлары аклана. Шул ук елны 1944 елгы Кырым татар сөргүрендә җинаятьчелек дип таныйлар. Шуңа да карамастан Кырым татарларының үз ватаны Кырымга кайтуына китәләр куру дәвам итә. Алар көпләп 90 еллар башында гына кайта башлый. Казанда яшьләр өчен татар телендә Идел журналы чыга башлый. Беренче баш мөхәррире Ремзил Вәли. Басма кыска вакыт эчендә иң зур тиражда журналга әверелә. Журнал чыга башлаганча көчле реклам җәйдерелә. Нәтиҗәдә Идел беренче язылу кампаниясында ук 100 меңләп тираж җыя ала. Бер-ике елдан исә язучылар саны 120 меңгә җитә. Татарлар өчен үзара аралашу өчен мәгълүмат чаралары артты. Һәм дә без әлбәттә бу бөтен өметләрне, бөтен милләтне күтәрү хисләрен Казандагы кешеләр белән генә кайнап яшәмәдек. Ул татарлар яшәгән төбәкләргә дә барып җитте. 89 елда Сембердә Өмет газеты нәшр ителә башлый. Кырымның Ак мәчет шәһәрендә исә Кырым газеты басыла. Бу 1944 елгы депортациядән соң Кырымда чыга башлаган Кырым татар телендәге беренче вакытлы матбугат чарасы. Татар профсоюзларының Яңа аваз дигән газеты барлыкка килә. Ул да татар мәсьәләсенә зур игътибар бирә. Казан университетында татар филологиясе һәм тарихы факультеты Татфак уйыша. Университетның атналык басмасы татарчада чыга башлый. Советлар берлегендәге иреклекләр башлану, Горбачев килү белән хәбәрдарлык шыры, тизләнеш процесслары башлангачтан үзгәртеп кору дип атыйбыз бит инде ул шырны гомумән. Анда сүз иреклеге, басмалар иреклеге чыкты һәм шуның сурәтендә татар басмалары да арта башлады. 2014 елда Русияның Кырымны аннексиясыннан соң Кырым газетына басым башлана. Украина сугышы вакытында аңа зур штрафлар салынды. Басмага нигез салучы һәм баш мөхәррире Бекир Мамутовка тентүләр узды. Казан университетында исә Мәскәү басымы астында Татфакны башка факультетлар белән берләштерделәр.